الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'alaның насибы бойынша инде әлхамдулилlah Рәҗәб айының ахырына да якынлашабыз. Һәм шушы Рәҗәб айының ахырында булган мөбарәк булган бер кичә ул да булса Миграҗ кичәсе. Allah subhanahu wa ta'ala Пәйгамбәрбез sallallahu aleyhi ve sellemni бүләкләгән кичә. Пәйгамбәрбез sallallahu aleyhi ve sellemni югары дәрәҗәгә күтәрелгән бер кичә. Һәм бу кичә мәсьәләсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә безгә белдерә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Субханаллазии асра би'абдиһи лейлан минал масҗидил харами илал масҗидил акса аллазии баракна хавлаху линурияху мин аятина. Иннаху хуас-самиъул басир. Ягъни шушы аятларда Аллаһ Субханаһу ва Тааля Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны Харам мәсҗиденнән, ягъни Мәккәдән Мәсҗидел Аксага күчерү турында әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тааляның шушы кичәдә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга шушы югары дәрәҗәне бирү мәсьәләсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңлатып китә. Ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям бер мизгел ишендә шушы Харам җирлегеннән, ягъни Мәккә җирлегеннән, Мәсҗидел Харам җирлегеннән Мәсҗидел Акса, ягъни бүгенге көндә Иерусалим дип танылган җирлеккә бер мизгел эчендә Бурак дигән бер мәхлукта Аллаһ Субханаһу ва Тааля тарафыннан шунда китерелә. Бер мизгел эчендә. Бу бер мөгъҗиза, Аллаһ Субханаһу ва Тааля тарафыннан күрсәтелгән бер мөгъҗиза. Һәм шул Акса җирлегендә, Мәсҗидел Акса җирлегендә Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям югары дәрәҗәгә ия була. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля күрсәтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның дәрәҗәсен. Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям шушы кичәдә барлык пәйгамбәрләргә имам булып намаз укыта. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның дәрәҗәсе югары икәнен безгә шушы вакыйга аша күрсәтә. Һәм шушы вакыйгадан соң, шушы намаздан соң Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям Миграҗга аша. Ягъни бер урыннан икенче урынга күчүе инде ул да булса Исра дип таныйбыз. Ягъни күчү. Һәм Миграҗ вакыйгасы ул да булса инде 7 кат күкне үтеп Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән күрешү. Шушы 7 кат күкләрне үткән вакытта Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям шулай калган пәйгамбәрләр белән дә күрешә һәм сәламләшә. Һәм инде шушы югарыга менгәндә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән күрешкәндә Сидратун Мунтаха дигән җирне үткән вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән күрешә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән аралаша һәм шушы вакытта Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям 3 бүлеккә лаек була. Бу 3 бүлек ул да булса Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга һәм аның өммәтенә булган бүлекләр. Ягъни шушы бүлекләр белән Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне, мөэмин мөселманнарны һәм Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллямны олылады. Һәм бу бүлекләр ул да булса беренчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга шәфагать мөмкинлеге. Ягъни мөэмин мөселманнар кемдә кем гомерендә бер тапкыр булса да ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип шин күңелдән, ихлас күңелдән әйткән булса, Аллаһ Тәгаләгә ышанган һәм Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямны кабул иткән кешегә һичшиксез җәннәткә керәчәге турында бер хәбәр, бер шатлыклы хәбәр. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям шундый кеше өчен шәфагать кылучак. Шундый кеше өчен шәфагать кылып, аны коткарачак. Һәм бу хәбәр әлбәттә безнең өчен шатлыклы хәбәр. Мөэмин мөселманнар өчен бер шатлыклы, бер күтәренке хәбәр. Икенче бүлек ул да булса намаз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля тарафыннан мөэмин мөселманнарга бүләк итеп бирелгән бер намаз. Һәм намаз мәсьәләсенә караганда әлбәттә беренче булып Аллаһ Субханаһу ва Тааля 50 вакыт намаз йөкләде. Ләкин Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Муса алейһиссалам белән күрешкән вакытта инде бу намазның шушы санын җиңеләйтергә сорарга кушты. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән аралашып, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям 5-кә хәтле калдырды. Ягъни көненә 5 кат намаз укысак, 5 тапкыр намаз укысак, моның әҗер савабы 50 вакыт намаз укыган сыман булыр. Һәм бу намазның савапларын санап бетергесез.
Ягъни гынахларыбызны гафу итәргә бер сәбәпче, Аллаһ Тәгаләгә якынаярга бер сәбәпче, Аллаһ Тәгаләгә шөкранә кылыр өчен безгә бер мөмкинлек. Һәм бу шулай ук бер бүләк. Һәм тагын бер бүләк, ул да булса Бакара сүрәсенең соңгы аятлары. Әмәнә Расул дигән аятлар. Булар һәммәсе дә Аллаһ Субханаһу Тәгалә белән аралашкан вакытта, Аллаһ Тәгалә белән күрешкән вакытта бүләк ителгән бер хәдияләр, Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бүләкләр. Һәм әлбәттә, бу вакыйга, шушы кичә мөбарәк булган кичә. Ул да булса мөмин мөселманнар өчен бер бәйрәм буларак кабул ителергә тиеш. Һәм шушы кичәне әлбәттә без мөмин мөселманнар нәфил булган гыйбадәтләр белән баетсак, нәфил гыйбадәтләр белән шушы кичәләребезне уятсак, нәфил намазлар укып, Коръәни Кәрим укып, зикр тәсбихләр әйтсәк, бик хәерле булыр. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен бер адым ясаган булырбыз. Һәм шушы кичәне без мөмин мөселманнар нәфил гамәл гыйбадәтләре белән олыласак, нәфил гамәл гыйбадәтләр белән баетсак, мул кылсак, бу вакытта без дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә үзебезнең шөкранабызны кылган булырбыз. Шушы вакыйганы искә алып, шушы вакыйганы искә төшереп, гамәл гыйбадәтләр башкарып, шушы кичләребезне уятсак, шушы кичләребезне баетсак, ул вакытта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә тагын бер адым ясаган булырбыз. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Миграҗ кичәләрен мөбарәк кылсын. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә насыйп итсен. Раббана атина фид дунья хасанату ва фил ахирати хасанату ва кина азабан нар. Аллаһу акбар.